Birinci scena, ikinci kadr, üçüncü dubl. Kamera, motor, vision. Тауыш ничек? Тауыш бик әйбәт. ДНВ. Башлыйбыз, әйдә. Киттек. Камера әзер, мотор бар. Эшлибез. Алга. Исәнмесез? Мин Кыш бабай. Беләм, күбегез инде зур үсте. Һәм минем барлыгыма ышанмыйсыз. Мин сезгә чын барлыкка охшаган мөгъҗизалы маҗара турында сөйлим. Ул ерак 1999 елда Казанда нәкъ яңа ел алдыннан башланды. Ә хәзер барысында сез үзегез күрерсез. Кыш бабай. Ә синең таягың чыннан да тылсымлымы? Ушынлап та барлык хыялларны чынга ашыра аламы? Әйе, кызым. Тик менә начар кешеләр кулына эләксә, әллә нинди куркыныч нәрсәләр китереп чыгарырга мөмкин. Кыш бабай. Ел сайын һаман бер төрле әйбер туйдырмыймы сине? Син моның белән нәрсә әйтергә телисең, кызым? Кара, кешеләрне кытлыйсың, бүләкләрне таратасың, җитмәсә бушлай. Ә моны акчага да эшләп була бит. Ә күз алдыңа китер. Безнең зур фирма бар ди. Юк. Безнең берничә фирма бар ди. Барысы да кирим китерә. Кешеләрне яллап эшләтәбез дә, ә үзебез синең белән. Син моны чынлап сөйлисеңме, кызым? Юк, әлбәттә, Кыш бабай. Шаяртам гына. Хыялларымны чынга ашыру өчен синең миңа кирәгең юк. Мен арады. Инде китә. Йокла. Тыныч йокла. 2023 елны озатырга санаулы сәгатьләр генә калып бара. Безне Татарстанда һәм чит төбәкләрдә тыңлаучы барлык радио тыңлаучыларыбызга бәхет, шатлык, сәламәтлек теләп калабыз. Һәм әлбәттә яңа елда да бергә булыйк, бер дулкында булыйк. Болгар радиосыннан аерылмагыз. Бәйрәм белән! Яңа ел белән, дуслар! Буран фирмасы тыңлый. Исәнмесез? Кемне котлыйсыз? Яхшы. Адресыгыз? Булды, яздым. Якынлашып килүче яңа ел белән сезне. Сау булыгыз. Исәнмесез? Син кая йөрисең ул? Киңәшмә башлана бит инде. Киләм, йөгерәм бит менә. Хәерле көннәр.
Aldım karşı aldım. Sen etkençeni aldın. Sen şivit şeytan algırı. Yok indi sen aydın. Koral kızım kilerimde. Kilerim. Babay. Sıymaya bir. Sen şey. Buldu babay. Buldu. Gari kızım bir güzel rahmet yeme. Rahmet sizizge babay. Beyran bilen. Beyran bilen babay. Başlayımız. Bizning Buran firması bu yıl yaxshi ishladi. Natijalar aybat. Finans ko'rsatkichlar shulay yuqori. Ham bek ko'p shaharlarda filiallar ochildi. Ammo erkinayirga degan so'z tugul. Bizning konkurentlarimiz da ko'p. Ham biz alardan qutulurga tiyish. Elvira Raufovna, шулай да шакыралар артта күп шул, ilgiri булмый. Кешеләребез дә җитми. Кыш бабайлар, кар кызлары. Зинһар, соңга калуым өчен гафу итегез. Менә кем безнең проблеманы хәл итәчәк. Исемлекне кулыңа аласың. Үзеңә кыш бабай эзләп табасың. Һәм Аллага. Ничек эзләп табасың, анысы синең проблема. Әгәр дә эшләп бетермәсәң, уволю. Birər cinayət aşasıydı o. Premiya verirlər idi. Звание. Хыяланасың да, хыяланасың. Бирділер десең, звание көт. Ташкиро, разрешите обратиться. Эй, сен әлі әкеттерге де шанасыңдыр, ә? Мана су анасы, дию пәрие. Қыш бабайға. Кішкене шақта шана едім. Хатта yazған едім. Сен yazмағансыңдыр енді? Яздым, yazмасқа. Мерден бүлекке пистолет сұрадым. Шуннан? Шуннан. Бүлек етті, мұны табельный пистолет. Абау! Бигірегі сақ келдігіз. Қойшаннан берлік тәмсізні. Әне, Qorşuyaqda yaşauшы көршім. Аман нәрседір күзеті. Тікшіре, мәғайын, шапион тұру. Мына сеңа жинайетті болды. Тағы бір тақыр сізді шақырсам ма? Аллам сақласын. Жетмәсе 3 минутқасыңа қалып келдіңіз. Міне ішмасан такси, ертушісі де yok, вақытында да келе. Мұны мен аңлайым. Sizge tizden işte kalmayacak. Hoşçakalın. Kararınız. Vakit gösterir. Kengashme tamam. Barınız işleyiz. Hislerimde sen oynama, tüzümlüğümde sınama, erettiksin deyip oylana, barettiksin deyip oyana. Hislerimde sen oynama, tüzümlüğümde sınama, erettiksin deyip oylana, barettiksin deyip oyana. Sen misiniz? Sizni Buran firmasından barışçılar. Sizde arendaga Kış Babay yok mu iken? İsen misiniz? Kış Babay kirek edi. Kiyimigine bulsa da yok mu iken? Alo ateliye. Bugün kişke Kış Babay kiyimi kirek edi. Ömür boyu izledim senin şamırtımın kara. Gözlerin benim yarattığını sen bit sizmedin. Yıraktan men gözledim. Mehabbeti tıyana yüreğimde. Yanında bulun benim tilegimde. Senin ismin hazır kömelimde. En yaklı yıldız göğümde. Hislerimde sen oyna.
табыймсың мен ол Кыш бабайны? Бары тек сендей бояна. Aliya. Aliya. Belki sen Rauf'un bilen tağın bir silashib qararsın. Anlatırsın. Tagın bir kat gafı ötünürsün. Mine kalsa olanlar da öpülüm. Zihar, ғафу етіңіз. Korulma. Kış babay taptın mı? Haman bundan işlep yürüysün. Aliya, нәрсе? Silashib bo'ldimi? Bo'ldi. Әлі менің башымда нәрселер генә юк, шуңа күрә мен сиңа барысын да соңынан сөйләрмен. Әлі вакытым юк. Aliya, тукта, капшык. Башымнан чыккан. Рәхмәт бик зур. Минем сиңа шуны әйтәсем бар иде. Барысыдан нары. Yazmışım mı bu, yalgışım mı bu? Bir kürüde aşık ettin. Yüreğimde kıyaş nurları siniki. Şol nurlarga canım tuldu. Bu jitmez hıyalım seni mine anlay. Min sizem min dik köngülge bulmay. Buyurıp yazmışlar sağında. Yollarının şatında kaldım yine bir yalgızım bıyığım. Yaratam seni süyen, sana bulgan hislerimni yürek türlerinde yürüdüm. Yaratam seni süyen, sana bulgan hislerimni yürek türlerinde yürüdüm.
Birden korkmayın ki. Korkuttığız. Kış babay, sizin boş vaktiniz yok mu? Bugün neçesi o? 31 dekabr, yakşanbe. Siz özünüzü yaxşı his etasizmi? Nişençi yıl? Xayrlı iş dostlar. Яңа 2024 yılga sanavlı saatlergine kalıp bara. TNV'nin düşürü türkümü Qozanның bütün şirşi meydançıkların yürüp çıktı. Яңа yılını karşılarga barda әзір. Kış babay, boş vaktiniz var mı? Mında köp mü xat jıyılgan, ha? Benim ismim Aliye. Mine bik katı sizin yardımınız gerek. Bizim böleklerimiz var. Onlar barısı da maşinaga tüyelgen. Taratıp çığa alabız mı? Tülevi de yaxşı. Nindi tülev turunda söyleysin sen? Saatine 5000 so'm. Siz nechik tirkelgen? İP mi yeyse samazaneti mi? Akşanı konvert bilen de tüley alabız. Nerse? Söyleşingen vakitinden uzağırak işlesegiz, üstöpte tüleybiz. Sen kızım ellen indi. Men anglamay turgan sözler bilen yaşasın. Sen meni tanımıysın mı elle? Men bit Kış babay. Şın Kış babay. Anladım da, tanıdım da. Biz sizni ştatqa da alabız. Men bit seni tanıdım. Aliye. Aliye. Mine. Yumşak, ak şaraf sırap sen meni xat yazgan edin. Mine o. Kız babay, bu yıl men bir de tertip bozmadım. Şirketini de barıcık beşlerge gene bitirdim. Mena yaңа yılga yumşak ak şarf böleki telesin harcışın. Şimdi Kış babay, mene bu bəxet. Kış babay, siz bana yardım etesiniz mi? Peşkeni kabızsam irimesin mi Kış babay? Ulamında irip tırga vakit yok, ayda sen. Olga. Hazır Bulgar radyosuna kabız jüberem, yarayma? Min yaratkan karlar yağadı ben. Min tuğan kış geldi bu yılda. Ömür uzgan sayın tuğan günler. Күңелдейкен қиында Элетедей болмас бір нәрседе Элекедей түгел бір кімде Атаялар бөлегі сен миңа Қарлар яуған шушы бір күнде Şuşa bir günde Korel senin, Qozan'ın işi özgergen. Bu uğramlarını hazır tonurlukta tügel. Min yarat
яратқан қаралар яуа бүгін Сақой кебік бізіні шудан Шул қараларға ярып ойнай ойлар Өткенлеріні еске түшірем Елікедай боламас бір нәрсада Елікедай түгіл бір кімда Ақыялар бөләгі сені миңа Қаралар яуған шушы бір күнде Мен яратқан қаралар яуа бүгін Күніп бізінің салған ізлеріні Әйткен сөзлерің аялымайсам да Дымландыра ханнан көзлеріні Елікедай боламас бір нәрсада Елікедай түгіл бір кімда Ақыялар бөләгі сені миңа Қаралар яуған шушы бір күнде Ақыялар бөләгі сені миңа Қаралар яуған шушы бір күнде Мен яратқан қаралар яуа бүгін Мен яратқан қаралар яуа бүгін Мен яратқан қаралар яуа бүгін 100 метр узгач уңға бұрылығыз. Қаралы қызым. Ненде екемет бұл? Телевизор дейсен кішкіне? Бабай, бұл бит навигатор. Нави. Бабай, ошылай жолны көрсеті. Қайда, неше, қайсы тықырыққа кірге екен аңлата. Неше кірерге? Таксисқа тылмаш керек дейміне? Әуелігі таксислар. Бүтін тықырықны яттан біле тұрған еді. Рахмет бик зор. Бабай, бүләклер машинада қалды бит. Кетіп тұралы қызым. Әзір жайлыбыз аны. Яхшы. Әйе, Қыш бабай белән қар қызы хәзер килеп җитәләр. Барысын да җайлыйм, борчылмагыз. Сау булыгыз. Сезне дә якынлашып килүче яңа ел белән. Абонент временно недоступен. Перезвоните позже. Демек сіз 48-ші размерлы 38-ші размерлы қоты предмет қоланып, полиция машинасына хажум еттіңіз. Ник аңламыйсызсың сіз, неше тапқыр айттым бит инде. Без Буран фирмасы хезмәткәрләре, үзебезнең клиентларыбызны яңа ел бәйрәме белән котлап йөрибез. Үзебез килгән таксида
Бүләкләребезне онытып калдырганбыз. Ә сезнең машинага минем аяк киемем ялгыш эләкте. Исемегез, фамилиягыз, әтиегезнең исеме һәм туган елыгыз? Набиуллина Алия Садриевна. 1987 елда туганмын. Ярый, шулай дип язып кой. Ә сезнең фамилиягыз? Кыш бабай. Исемегез? Кыш бабай. Аңлашылды. Әтиегезнең исемен сорап торуда мәгънә юк инде алайса. Яхшы. Кыш бабаев, Кыш бабай, Кыш бабаевич дип язып куям. Туган елыгыз? 1790. Бәлки 1970-тер. Yok oğlum, sen dürüst işittin. 1790. Ben Әби патша zamanında туганмын. Benim nesil bұрынғы Fin kış babaylarından ok kile. Ay kış babay. Иртәрәк бәйрәм итә башлагансыз бугай. Яра. Беренче тапкырга булганга гына җибәрәбез. Рәхмәт сезгә, Виктор абый. Зыян юк, барбыр юл ойнайын. Яңа юллар белән. Muciza. Ниһаят, килеп җиттеләр. Башка сыймасы хәл бит бу. Мин сезнең эшегезгә язам әле. Борчылмагыз, барысы да әйбәт булачак. Әйдәгез әле. Турыга үзегез. Әйдәгез. Улым, каралы кемнәр килде безгә? Кыш бабай белән кар кызы. Яңа ел белән әмир. Ал әле бу таягыңны төшерәм бит. А вот и мы подарочки подъехали. Амир безнең бу ел тырыш, тәртипле булды. Шуның өчен Кыш бабай аңа бүләк бирә. Я просил другое яблоко. Последней модели на 256 гигабайт. Нәрсә бу? Бу нинди хәл? Әстәгъфирулла. 3 сәгатькә соңга калып килдегез. Туктагыз әле. Без тиешле акчаны түләдек. Түләдекме? Анда кыйбатлы телефон булырга тиеш иде. Кайда ул? Карасын буларга, мошенниклар бит булар, син кемне йортка керттең? Мин шын Кыш бабай. Siz нәрсә? Шыршы улыстары кебек тырпайдыгыз, а? Гафу итегез. Телефоным сүнә. Зарядкага гына куйып булмас микән? Şiyelikte şiye pişen, şiyelikte tanıştık. Kızıl şiyelerine karab, senin bilen kavuştuk. Hirinler şiye gibi, balık tatlılığına, senin aşağı şandın bin, mehbet saflığına. Hirinler şiye gibi, balık tatlılığına. Нишләп утырасың? Бар анда шүкләрне ташлап кирергә кирәк. Мәхәббәт сафлығына Şiyelikə qıyaş düşən Sibi balqıt nurları Ömürdə də min unutmam Bu dünyada sin varım Hirinləri şiyə gibi Ballıqın tatlığına Sinin aşağı şandığın min Məxəbət saflığına Hirinləri şiyə gibi Ballıqın tatlığına Sinin aşağı şandığın min Məxəbət saflığına Şiyelikdə rəxədi bizgə Şiyelikdə quandı
Kızıl şiyelerini sanıp biz bir gelip yuvandık. İrinler şiye gibi balık hem tatlığından senin aşağı şandın min mehabet saflığından. İrinler şiye gibi balık hem tatlığından senin aşağı şandın min mehabet saflığından. İrinler şiye gibi balık hem tatlığından seni aşağı şandın min mehabet saflığından. İrinler şiye gibi balık hem tatlığından seni aşağı şandın min mehabet saflığından. Seni aşağı şandın min mehabet saflığından. Alo, politsiya. Қыш бабайыч, тағын сіз bu yolu vaqtiyek xuliganlıq deyip kine құтыла алмассыз. Алиса, мошенниклық үшін нешенші статья? Статья 159 Уголовного кодекса. Мошенничество. Qorala qizim, bu kishkila tortmaga bu qizi chiqsaydi ekan. Mo'jiza. Bulay men deb o'ldira olmayman. Не щекоти меня. Hozir borisini tartib bilan anglatam. Biz bir nindi mошенниклар tugil. Biz Buran firmasi xizmatkorlari. Bizning yetakchimiz Elvira Raufovnadan borisini da bilisha olasiz. Hozir shiltiratam. Elvira Raufovna, Qay yerisiz siz? Telefonum şartlı bet endi, quvam men seni. Izing de bo'lmasin. Hozir borisini da anglatam. Bizning kichkinagina problema kelib chiqdi. Sizning bilan beqota so'zlashishga tilaylar. Trubkani bera olammi? Сержант Шайхразиев, Вахитов районының полиция бөлігінен. Исәнмісіз? Менә мұнда, менің алдымда қар қызы. Өзін Набиулина Алия Садриевна дей. Аның білән Қыш бабай. Өзін Қыш бабаев, Қыш бабаевич дей. Нәрсе ойлап чыгардыгыз онда? Шаяртасыз мısın? Yok гражданочка. O инде шутка түгел. Bu мошенниклыкка ашаган. Бірсі полиция машинасына аяк киемен ыргыта. Икенчесе өзін шын Қыш бабай дей. 1790 елда тудым дей. Шын Қыш бабай? Нешенші елғы? Менә бу бүләкләрне исемлек буенча таратып чыгарга кирәк. Барысын да тикшердек, әйбәтләп, моторлап терелгәннәр. Буты күрмәгез. Әнә сезнең таксида килеп җитте. Ага. Бу беренче адрес. Әйдәгез тизрәк, балалар китә. Хәзер. Тукта, бу нәрсә? Безнең бүләкләр сезгә ничек килеп ләкте? Бу Алия бүләкләре. Сезгә кадәр Кыш бабай белән кар кызын утырткан идем. Бу аларның капчыгы булып чыга. Димәк, алар аны машинадан тотып калдырганнар. Әйдә, безгә аларны тизрәк табырга кирәк. Киттек.
ишетеп белсәгез дә, серләремне сөйли алмам, ярдәм итәлсәгез дә. Сорама хәлләремне, әйтә алмыйм беркемгә дә. Күземнән яшьләр тамада тама, әйтә алмыйм беркемгә дә. Сорама хәлләремне, әйтә алмыйм беркемгә дә. Күземнән яшьләр тамада тама, әйтә алмыйм беркемгә дә. Сорамагыз хәлләремне, кызганып карамагыз. Артларымнан яшереп кенә хәлемне сөйләмәгез. Сорамагыз хәлләремне, кызганып карамагыз. Артларымнан яшереп кенә хәлемне сөйләмәгез. Сорама хәлләремне, әйтә алмыйм беркемгә дә. Күземнән яшьләр тамада тама, әйтә алмыйм беркемгә дә. Сорама хәлләремне, әйтә алмыйм беркемгә дә. Күземнән яшьләр тамада тама, әйтә алмыйм беркемгә дә. Бүгенге көн үтәрәле, үтәр диеп ышанам. Үзем белән үзем генә сөремне сөйли алмам. Тәрәз төбемдәге гөлем, көлмәгән шиңгән чагы. Сорамагыз күңелемдә яшьләр түгелгән чагы. Сорама хәлләремне, әйтә алмыйм беркемгә дә. Күземнән яшьләр тамада тама, әйтә алмыйм беркемгә дә. Сорама хәлләремне, әйтә алмыйм беркемгә дә. Күземнән яшьләр тамада тама, әйтә алмыйм беркемгә дә. Сорама хәлләремне. Ну, Кыш бабай, сырама хәлләремне. Сезнең белән нишләргә инде хәзер? Складта яңа ел бүләкләре тараталар икән, барасыңмы? Син 2 бала бит. 2 түгел, 3. Әйдә кеше җыелганчы барып алыйк. Кай арада өлгерәсең, ә? Тукта, кызым. Мен бұлай ұзақ жүгіре алмайым. Әйдә такси шақыртабыз алайса. Бабай, телефонны полиция участогында қалдырғанбыз бит. Нишлебез инде хәзер? Қайда менің тылсымлы шанам, а? Булдырдым бит, ә, қызым? Булмады бір нәрсе дә, бабай, такси килде. Әйдә тизрәк утырабыз. Йөртүчесе қайдасың мұның? Хәзер, бабай. Кенжаев урамы, 2-нче йорт. Маршрут построен. Муғжиза. Нигә телефон алмый инде бу Алия? Мөгаен нәрсәдә булса булган. Кая барамсың? Алияны куя төшереп калдырдыгыз. Шунда Так. Сезнең хезмәткәрегез Нәбиуллина Алия Садриевна ялганлап
Үзенең Кыш бабай кушаматлы иптәше белән сезнең Буран фирмасы милкен, ягъни мәсәлән, кыйммәтле бүләкләрне үзләштергән. Дөресме? Бүләкләр исемлеге менә ул. Җитмәсә әле полиция бүлегеннән дә чыгып качканнар. Минем еллар буе күпме көч куеп төзегән фирманың исеменә тап төшерделәр. Халия, оятсыз кыз. Бетерәм мин аны. Юк итәм. Гражданочка, тынычланыгыз. Тикшеребез. Günüm yoktu küngelim şatsız bulgan jirdegine Soğan dolaş balasın bir min uyadan urlamasam Tuğan küngelim bu şamı kışkırın jırlamasam Heyde jırla bir gel uyunağan garmunlarga Güller gerek yaşı gel bir ışmik kaygılarga Heyde jırla bir gel uyunağan garmunlarga Dünya madur yaşav rahat kılsılarım bulgan dünyada sularım eşimde tuyup bulmaz Dünyalardan izlesem de sizden kibikler bulmaz Şeyler bal bilen, balaşalalar bilen Bizler şulay eşi gelin, gömsügen yarlar bilen Heyde jırla bir gel uyunağan garmunlarga Güller gerek yaşı gel bir ışmik kaygılarga Heyde jırla bir gel uyunağan garmunlarga Dünya madur yaşav rahat Hürmetli dostlar, bugün bayram yal itemiz, көңіл ашамыз ayında bu Multavın Paratik sizin için hazırlangan tanılgan pişikçi, көрнеклі хейтерlikni uyuşturucu Aygül Usmanova pişirgen halal riziklar ul zatlı, ul temli ayında Kazan halkı köpten yaratıp ülgürdü. Bu dünyada en kadirli iki narsa var diler Birisi yaşlık zamanası, birisi tuğan yağ diler Kuş balası mirete, tiret gülde yüzlerge Matur durmuş matur dünya telin dostlarım sizge Heyde jırla bir gel uyunağan garmunlarga Güller gerek yaşı gel bir ışmik kaygılarga Heyde jırla bir gel uyunağan garmunlarga Dünya matur yaşav rahat dostlarım bulgan dünyada Dünya matur yaşav rahat dostlarım bulgan dünyada Яңа елді қаршыларға бірнеше генә минут қалды. Демәк біз қазір барыбыз да біргәләшеп үзебезнең арага кемне чакырабыз? Дөрес, сантехникны. Шаярып кайтам, кар кызы белән Кыш бабайны чакырабыз. Син акчаларны счетларга чыгарга өлгөрдүңбү? Әлбәттә. Налоги белән проблема булмаспы? Әйдәгез бергәләп Кыш бабай белән кар кызын чакырыйк әле. Чакырабызмы? 3, 2, 1, Kış babay, giyinip gel, Kış babay, kar kızı. Hürmetli millettaşlar, barsanız da yapın. Ясалма чыршы бит бу. Кыш бабай, юкны күрмә инде. Бүләкләребез юк бит, нишлибез? Нишләп соңга кала бирисез сез, ә? Хөрмәтле дуслар, хәзер Кыш бабай белән кар кызы безгә ел буена көтеп алган бүләкләребезне таратачак.
Koyasın sizi bülekleriniz. Seni büleklerge okşa küçürmedim öyle. Şimdi men bütün okşalarında vakitinde küçürdüm. Siz nerse büleklerini kitirini uyuşturmadınız mı ne? Buran firmasına kim bülekler iltti? Şahsen özüm iltip birdim. Daglatnoyları var. Bardak. Nemagat! Muzika! Bütünüsü de bir aslan! Koyan jıyılgan bütün bulduksuz, eşliksiz memyonga. Bütün nerseni üzüngü eşlerge gerek. Bülekler koya. Pırşılmağız. Barsı da var. Tek elge force major kelip çıktı. İştesinde kilmeyi. Şimdi bulayda benim işçiler premiyesiz kaldılar. Şimdi büleksiz de kalsalar. Ol hizmetkarların premiyesiz kalganga kim kayıplı? Üzün tügül mü? Doktor, sen kimsin? Benim bile bulay söylüşürge. Üzgergensin. Balachakta doktor bulurga hıyallana idin. Unemında köngülüne qara. Kış babay, benim doktor bulasım keler. Mena zinhar için oşğış yardam ko'rsatuv mashinasi bo'lak etilib. Sagat diller eylene bir nerse işlep bulmuy. Şabanın vakit ardından gün sayın armay talımay. Gün sayın armay talımay. Sagat dilleri eylene hıdır ütkenin sanat. Yüvedinden tartıp varayım tukta deyip babat babat. Diller eylene bulmayığına tuktatıp Utgen yaşlık dünyasını da yaşar idem bir kaydı. Yaşar idem bir kaydı. Sagat dilleri eylene hıdır ütkenin sanat. Yüvedinden tartıp varayım tukta deyip babat babat. Sen aşığış yerdem kürsatı maşinası aldın. Özün bir rahmet mün beleden kıtkara. King köngüllü bularga kirek. Sagat dilleri eylene ömür ağaçını görür. İşlenmegen işler bir gün. Bular miken ölgürü. Bular miken ölgürü. Sagat dilleri eylene ömür ütkenin sanat. Yüvedinden tartıp varayım tukta deyip babat babat. Sagat dilleri eylene ömür ütkenin sanat. Yüvedinden tartıp varayım tukta deyip babat babat. Yüvedinden tartıp varayım tukta deyip babat babat. Tukta
Sacip babak baba. Демек, Алия Кыш бабайын тапқан болып шыға? Әйе, нәк шunda мен аларын түсіріп қалдырдым дембе. Қапшықларын ұмытып қалдырғандар. Бүләклерсіз не ішлейінді ол қазір? Іштен куайынды оланы. Eydaсын өзі біз таратайық. Адресларын куан алабыз. Алияның компьютерында бар енді алар. Неге кеттік офисқа? Кеттік. Сіз олайда Салауат Илдарышқа нәрсе деп еттіңіз, Ол бүтін бүлікке де премия берге қошты. Міне ішмасам, кімге де болса яқшылық ішлей алғамыз екен. Mine birincisi. Bizinin eşin atlatın arada, bizinin eşin ışığa kıyaşta. Senin ismi şişme mınaday, yazılgandır o benim yazmışka. Gümülüp nazlarga kalır biz yazlarda, yaşlık digen yazılarda.
Oldu bir. Ciddi mi? Haydi. Бүләкләр белән капчыкны югалттык. Клиентларга бүләкләр тапшырылмады. Полиция участогыннан качтык. Яңа ел башланырга 1 сагать вакыт калды. Мин эштән курлар инде. Һәм инде 99 жылдан бирле укылмаган бер имхат ята. Күпме үтәлмәгән теләкләр. Кишемне кире кайтарып булса, минем бу таягымның тылсымлы ташсыз, гади таяктан артык ире юк. Нинди тылсымлы ташу? Әлегә син минем кишемне алдың. Килер бер көн, саф йөрәкле, ихлас күңелле җаниясе минем ул тылсымлы ташыма кагылыр. Мин уянырмын, кишем кире кайтыр. Менә ул шын кар кызы булачак. Мин ул тылсымлы ташты кайда икәнен беләм бугай. Демәк, сез аны офистан бүләкләрне урлап качты дип раслыйсыз. Әйе, 100-нче мәртәбә әйтәм бит инде. Сез монда юк бар белән маташкан арада, алар бүләкләрне сатып та җибәргәннәр инде. Эльвира Рауфовна, логистика буенча проблема килеп чыкты. Сезнең киңәш кирәк. Күрмисеңме мин сөйләшәм? Тик аларны тоткарлаган вакытта бернинди капчык арада юк иде. Әйтеп торам бит инде, алар аны әллә кайчан сатканнар. Кыскасы, тикшерегез бу сезнең эш. Нәрсәдер монда туры килми. Бәйләнеш юк. Алай ярамый. Yaramay, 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 alay, yaramay, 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 balay, yaramay, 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 malay, yaramay, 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 sizga, yaramay, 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 bizga, yaramay, yaramay,
Исәнме, Эльвира Рауфовна? Сен өзгәргәнсең. Әйе. Үзгәрдем шу. Син нәрсә? Мине гомер буе артыңнан йөгереп йөрер дип уйладыңмы? Бушка кешеләргә шатлык өләшермен дип уйладыңмы? Тирә-ягыңа кара. Монысын барысын да мин булдырдым. Мин оештырдым. Минем компания республикада беренче. Минем өчен бөтен ишекләр ачык. Син мискин булдың, мискин булып калачаксың. Син карак. Бүтән монда эшләмисең. Эльвира Рауфовна, мин барысын да беләм. Сез кире бирергә тиешсез ташны. Уйламыйм да. Сез нәрсә? Авызларыгызны ачып каттыгыз. Тотыгыз аларны тизрәк. Гражданнар, тынычлык саклыйбыз. Хәзер без полиция бүлегенә барабыз. Анда безгә кыйммәтле бүләкләрне кая куйганыгызны ачыктан-ачык сөйләп бирерсез. Туктагыз. Алия бер када бармый. Эх, Эльвира Рауфовна, сезгә оят түгелме? Бер гаепсез кешеләргә яла ягасыз. Алияның намуслы, тырыш кыз икәнен белеп торасыз. Менә сезнең бүләкләрегез берсе дә югалмаган, ачып карагыз. Менә сиңа имәндә икән шикләвек. Эльвира Рауфовна, гафу итегез. Яңа ел җитә. Логистика проблемасы. Син генә ишетмәдең монда. Күземнән югал. Мин бер нәрсә дә аңламыйм. Эльвира Рауфовна, бу урлашумы? Яисә ялган чакырумы? Ложный вызов, а? Хәзер җыйныгыз. Полиция бүлегенә барабыз. Әйдә. Сез ничек минем белән сөйләшәсез? Сез минем кем белән таныш икәнне беләсезме? Тынычланыгыз. Полиция бүлегендә барысында тәртипләп сөйләрсез. Әйдә, кит. Тотынмагыз. Мин бер куятып бар. Мин ничисез? Сез тотыгыз. Теге каракларны тотыгыз. Шыршы весілі, сағынып кеттік ел бойы. Шыршы весілі, сағынып кеттік ел бойы. Сен тағында матурырақ бизәлгәнсің бу юлы. Сен тағында матурырақ бизәлгәнсің бу юлы. Инже қарлар яуып үткен синең ылысыларыңа. Инже қарлар яуып үткен синең ылысыларыңа. Күбүләкләр китергәнсең безмәни бусларыңа. Күбүләкләр китергәнсең безмәни бусларыңа. Менә шулай итеп, мөгъҗизалы маҗарабыз ахырына якынлашты. Фаразлар кушуынча, таш та, югалган тылсымым да үземә әйләнеп кайттылар. Тик аның өчен ширек гасыр чамасы вакыт сарыф ителде. Кыш бабайның сакалына аппак карлар кыйылган. Кыш бабайның сакалына аппак карлар кыйылган. Безне котлап йөри, бабай карга егылган. Безне котлап йөри, бабай карга. Эльвира Рауфовна, монда нәрсә әйтеп була инде? Ул тиздән үзенең ялгышын аңлаячак. Мин әле 24 еллык мөгъҗизага ышаныч иләшергә тиешле кешеләргә яңа ел бүләкләрен тараттым. Кыш бабай кар кызы белән үткән юллар таптакыр. Кыш бабай кар кызы белән үткән юллар таптакыр. Нигә икән мондый бәйрәм елга бер генә тапкыр. Нигә икән мондый бәйрәм елга бер генә тапкыр. Әле тагын бер үтәләргә тиешле яңа ел бүләге бар. Чөнки барлык хыяллар һич шиксез тормышка ашырылырга тиеш. Яңа ел белән кадерле дуслар. Сезгә нык сәламәтлек һәм бәхет телим. Миңа хатлар язарга онытмагыз. Хәтта өлкән яшьтә булсагыз да, мөгъҗизаларга ышаныгыз. Яңа елда очрашканга кадәр кыш бабагыз.